Чынлыкта, гомуми дин эшләрен искә төшерү өчен җыелышу һәм ниндидер хәерле вакытларны искә төшерү өчен җыелу, кайсысы хәзер мөэминнәр каршы ала? Рамазан айы. Ошо Рамазан айы буенда хәерле вакыт, ошо хәерле вакыт хакында искә төшерү өчен җыелышу, аңлыйбыз бит, җыелышу ничек ул? Гыйлем өчен җыелышу. Җыелышабыз гыйлем алырга. Менә һәр без җыелыштык шушы Рамазан хакында булган мәгълүматларны алырга. Әйтәләшә, монда бернинди шик тә юк, бу инде бик тә мөһим эшләрдән. Һәм моңа үзебезнең тырышлыкларыбызны һәм игътибарларыбызны җәлеп итәргә кирәк. Хәзер инде әйләнеп кайтыгәл. Әйтә шейх нәрсә дип? Диннең башка мәсьәләләренә җыелышу бу бик тә мөһим эшләрдән. Бик тә мөһим эшләрдән. Һәм моңа күрсәтеп тора Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям хәдисләр, бик күп хәдисләр. Шуның менә берсен генә искә төшерик. Ничек Муслим җыентыгында килә? 2700-дә ул килә. Абу Хурайра радиллаһу анһу һәм шулай бу хәдисне Абу Саид аль-Худрида тапшыра. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кешеләр җыелышып Аллаһ Тәгаләне искә төшерсәләр, икенче рәвәттә килә, нинди генә кавым Аллаһның өйләрендә җыелышып Аллаһның китапларын укысалар һәм бер-берсе арасында гыйлем алсалар, ягъни бер-берсенә гыйлем өйрәтсәләр, ягъни Аллаһның өенә җыелышып Аллаһның гыйлемен өйрәнү, шариатын өйрәнү, Аллаһның китабын өйрәнү. Әгәр дә шулай эшләсәләр, илля мәгәр аларны фәрештәләр чолгап алалар. Һәм Аллаһның рәхмәте аларны чолгап ала. Бу кешеләрне, шушы дәрестә җыелышып утыручыларны Аллаһның рәхмәте чолгап ала. Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен бирә. Һәм аларның өстенә тынычлык төшә. Һәм Аллаһ Тәгалә үзе каршында булган затлары каршында дәрестә утыручыларны искә төшерә. Аллаһның каршында булган затлар кемнәр алар? Фәрештәләр. Фәрештәләр каршында Аллаһ Тәгалә искә төшерә. Менә минем китабымны өйрәнергә дип, минем өемдә җыелдылар фәлән кеше, фәлән кеше, фәлән кеше, фәлән кеше. Беләсезме? Зур дәрәҗәме? Зур ниғмәтме? Бик зур ниғмәт. Уйлаган кешегә, фикерләгән кешегә монда зур ниғмәт. Аллаһның өйләрендә, мәчетләрдә гыйлем алырга җыелышалар икән, фәрештәләр җыелышалар. Чөнки фәрештәләр баралар шул җирдә кайда хәерлек, кайда хәерлек, кайда Аллаһны искә төшерәләр, кайда Аллаһның гыйлемен өйрәнәләр, алар шунда җыелышалар. Һәм шушы мәҗлестә утырган кешеләргә дуга кылып утыралар. Дуга кылалар. Бу Аллаһ Тәгалә әлбәттә барлыкка китерә шундый фәрештәләрне, менә шундый мәҗлесләрне җыелыш эзләгез һәм барыгыз һәм анда утыручыларга дуга кылыгыз дип. Аллаһ Тәгалә шундый вазифа белән йөкләгән фәрештәләр бар. Һәм фәрештәләр киләләр, утыралар һәм дуга кылалар шушы мәҗлесләрдә утыручы кешеләргә. Бу Аллаһның зур нимәте, субханаллаһ, гар да без белсәк. Шуңа да Шәйх Усаймин рахмаллаһ бер дәресләрендә әйтә, гыйлем алу ул иң яхшы гыйбадәт. Һәм әйтергә кирәк түгел ди. Анда сорау бирелә. Я шейх, нәрсә яхшырак? Гыйбадәт кылу яхшымы, әллә гыйлем алу яхшыракмы? Шейх төзәтә. Аерга кирәк түгел. Мондый сорау бирә кирәк түгел. Гыйлем алу яхшымы, әллә гыйбадәт кылу яхшымы? Гыйлем алу шул гыйбадәт бит ул. Шул гыйбадәт бит ул. Шундый сорау биргән кебек. Я шейх, гыйбадәт кылу яхшымы, әллә ике рәгать намаз укый яхшымы? Ике рәгать намаз шул ул гыйбадәт. Шул ул гыйбадәт. Бәлкем әйтә шейх, гыйлем алу ул иң яхшы гыйбадәтләрдән. Хәтта әһл-сунна вал җаманың имамы булган, үрнәк булган бөтен әһл-сунна вал җамаа кешеләренә Имам Әхмәд рахмаллаһу әйтә, әл-илм аңа тиң булучы әйбер юк. Әгәр дә ниятен дөресләсә, әгәр дә кеше ниятен дөрес кыла икән, гыйлем ала икән, менә бу гыйлем алуда аңа тиң булучы гыйбадәт юк дип әйтә Имам Әхмәд рахмаллаһу. Моны Шәйх Усаймин китерә һәм тагы әйтә Шәйх Усаймин рахмаллаһу, гыйлем алу ул барча сөннәт гыйбадәтләреннән яхшырак, хәтта төнге намазларга караганда, хәтта витр намазларына караганда да, хәтта Имам Әхмәд рахмаллаһу әйтә, төннәрендә гыйлемне кабатлау минем өчен яхшырак төнне буе төнге намазлар укуга караганда. Бу инде субханалла имамнар, галимнәр әлбәттә бу сүзне әйткәндә гыйлемгә нигезләп әйтәләр. Шулай бит, чөнки субханалла ул хакыйкатьтән дә шундый әйбер ул. Шуның өчен дә карашларым ул гыйлем алуга сафын карамый. Ул безнең
тормышыбызның бер кисәге итеп алыйк. Дополнительный бер түгел. Тормышыбызның бер кисәге итеп алыйк. Үзебезгә тормышыбызның бер әйбере итеп алыйк. Аннан аерылмаска, үзебезгә төпле ният куйык. Һәр вакытта гыйлем алырга, һәр вакытта гыйлем өстәргә. Әле ул гыйлемне өстәп торсаң да ул китеп бара, шулай бит? Ул китеп бара. Әгәр дә өстәмәсә, гомумән өстәмәсә, нәрсә каласың синдә? Нәрсә кала? Әле аның өстендә утырып та, эшләп тә, өстәп тә, ул китеп бара менә, китеп бара. Гел алмасаң, гел өйрәнмәсәң, гел гыйлем алмасаң, нәрсә белән каласың? Шуңа да шәйх әйтә, чынлыкта шушы гыйлем өчен җыелышып утыру һәм ниндидер хәерле вакытны өйрәнү өчен, мәсәлән, ул хаҗ вакыты килеп җиткәч, хаҗ гамәлләрен өйрәнү, Рамазан җиткәч, Рамазан хөкемнәрен өйрәнү, бу шик тә юк, бу да мөһим әйберләр, бу бик тә кирәкле әйберләр. Моңа үзебезнең игътибарларыбызны һәм тырышлыкларыбызны юнәлтергә тиешбез. Лема ятараттабу аля залика мин ал-аваид ал-карима вал-хайрат ал-азима вал-манафи вал-jamma аллати ла туадду ва ла тухса. Чөнки шушындый мәҗлесләр белән, шушындый җыелышлар белән анда күп хәйрлекләргә илтә торган хәйрлекләргә ирешәсең. Сиңа күп хәйрлекләр әйләнеп кайтачаклар, зур хәйрлекләргә ирешәсең, бик күп файдалы әйберләргә ирешәсең һәм аның файдасын, аның хәерлеген санап бетергесез һәм әйтеп бетергесез.